Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студиядан сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне теләп кала. Бүген 1 август, пәнҗешәмбе. Җәйнең соңгы аена да аяк бастык. Димәк, кадерле тамашачылар, аның бар рәхәтен туеп калыйк әле. Бай тирәк, древо жизни дип исемләнгән мәгърифәти проект кабат безне Горький исемендәге үзәк мәдәният һәм ял паркына чакыра. Чөнки биредә 7 август көне тагын бер зур чара уза. Бу турыда кунакларыбыз сөйләр. Алар инде студияда. Фәнзилә ханым Җәүһәрова, Бай тирәк проектының фәнни җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе һәм Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлегенең баш белгече, сәнгать фәннәре кандидаты Лилия Җиһаншина. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Исәнмесез. Лилия, беренче сорау әлбәттә сиңа. 7 август көнне безне нәрсә көтә? Без инде әлбәттә командабыз белән шактый кызыклы программа әзерләдек. Әгәр дә инде 3 июль безнең туй йолаларына багышланган булса, 7 августта инде без балачак иленә сәяхәт итәргә чакырабыз бөтен кунакларны һәм Казанда яшәгән халыкларны. Без инде төрле остаханәләр әзерләдек. Монда инде балалар өчен төрле мәйданчыклар, уеннар уйнарга була һәм инде балаларның кеше яшьтән алып олы яшьтәгесенә хәтле шундый мәйданчыклар булачак. Һәрбер кеше менә шул мәйданнарда катнашып, остаханәләрдә катнашып, үзенә кечкенә генә бүләкләр дә алып кайтырга мөмкинлеге булачак. Шулай ук инде кызыклы гына концерт программы да әзерләдек сәхнәдә. Монда инде Татарстаныбызның төрле районнарыннан Татарстанда яшәгән җирле халыкларның концерт программасын күреп булачак. Монда инде җырлы биюле уеннар, бишек җырларын ишетеп булачак. Һәм инде әле монардан тыш безнең инде менә 8 импровизацион шундый милли өйләр булачак. Һәрберсендә инде менә безнең Татарстанда яшәгән халыкларыбыз үзләренең менә шул балачак йолаларына багышланган фрагментларын күрсәтәчәкләр. Бу инде исем кушулар да, бәби туе да, бәби чәе да, менә күп кенә шундый матур фрагментлар белән дә танышып китеп булачак. Аңлашылды. Шәхсән мин үзем Бай тирәк проектын бик яратып йөрим, чөнки анда чынлап та никадәр бай мәгълүмат үзең аласың, әйеме? Мәдәни күз аллавың киңәя. Фәзилә ханым, менә сез инде әлеге проектның фәнни җитәкчесе буларак, әлбәттә, эштәлеге турында ныклап уйланасыздыр. Менә без инде алдагы проектларны карап, шаккатып кайтып киттек. Менә 7 август көне, менә шушы балалар йолаларына туры китереп эшлисез бит инде. Нәрсәләр булачак? Эштәлеген бераз аңлатып китмәссез микән? Әлбәттә, инде ул эштәлек уйланылган, аның инде программасы бар. Төркемнәрбез белән эшләү дәвам итә. Алар да инде һәр соңгы репетицияләрен төгәлләп киләләр. Эш башында без аларның һәрбер катнашасы төркем белән сөйләшеп чыктык. Менә беренче чиратта без инде исәплибез, һәрбер килгән кешегә кызыклы булыр дип без инде менә шушы 8 безнең бәби туган йорт. Анда әлбәттә без аның һәрберсендә әле генә бәби туган йорт итеп күз алдына китерәбез. Һәм анда төрле бәби белән бәйле төрле йолаларны күрсәтәбез. Әйтик, мәсәлән, татарлар күрсәтәчәкләр бәби туу сөенечен. Нәрсә булачак, нәрсә күрсәтәбез, ансын инде килеп карарга кирәк булачак. Аннан соң инде керәшеннәрбез безнең күрсәтәчәкләр бәбине бишеккә салу йоласын, бишек сайлау, бишек әзерләү, бәбинең кайсы әбисе корама мендәрне юрган алып килә,
Әміне башкортлар инде ул кораманы әзерләргә өйрәтәчәкләр. Мардвалар бәбине чукындыру йоласы, аңа бәйле, аны ничә көн эчендә чукындырырга кирәк, аңа бәйле нәрсәләр әзерләнә. Без бәби туй үткәрәбез татарлар. Онда да без бәбине бик күрсәтергә теләмибез. Әміне утмуртларда киресенчә бөтен нәсел нәсәп, күрше-күлән җыелып бәби карарга киләләр. Һәм ул бәби карарга килгән вакытта аның гаҗәп кызыклы ритуаллары бар. Ул ритуалларны без хәзер сөйләмибез. Киләсез, күрәсез. Анда бөтенләй күренмәгәннәр бар. Ләкин шул ук вакытта руслар йортында дип әйтегәне без бөтен балаларны рус традицион уеннарын, уенчыкларын карарга, алар белән уйнап карарга чакырачакбыз. Без аны да эшләргә теләдек, чөнки безне бик сөендерә рус фольклор үзәге заманында бик озак еллар рус уенчыгы дигән, рус халык балалар уенчыгы дигән күргәзмәләр оештырып килде. Һәм анда бик оригиналь, бик борынгы уенчыклар бар. Без шуларны күрсәтәбез, алар белән беренче тапкыр уйнап карарга мөмкин булачак. Ягъни әниләр, әтиләр, әбиләр балалар белән, гаилә белән килеп, әлеге гаилә елында гаилә бәйрәме үткәрәчәкләр. Аннан соң безнең беренче тапкыр дип исәплим мин Татарстан җирлегендә без инде Татарстан халыклары бәби тудыру йоласына бәйле предметлар күргәзмәсе оештырабыз. Без анда күрсәтәчәкбез бишек, төрле бишек төрләрен, ул бишекләр килә. Без анда күрсәтәбез ни өчен орчык бәби йоласында, бәби туу йоласына бәйле орчыклар, балталар бар. Чөнки күп барлык халыкларда диярлек, урыста да, татарда да, мардва, утмуртта да менә баланың киндеген кискән вакытта, кыз баланың киндеген кискәннәр я орчыкта ышыкка куеп, уңган булган булсын, куллы ятсын дип. Ир баланы әлбәттә балта сабына. Менә шу булар турында без сөйлибез. Бу гына түгел, анда искиткеч бик күп материаллар бар. Аннан тыш без әзерләдек гадәттәгечә фотокүргәзмә. Анда инде аның иң кызыклысы ул фотокүргәзмәдә безнең Татарстанда милли автономия җитәкчеләренең, күренекле фольклор төркемнәренең җитәкчеләренең үзләренең балачак, аларның гаилә фотолары булачак. Без дә менә аны бик зур рух белән кабул иттек. Без кабул итүдән бигрәк әлеге безнең даирә автономиялар, мәдәни автономияларыбыз җитәкчеләре, менә бу мәдәни автономияларның кешеләре алар бергәләп әзерләделәр. Һәм ул гаҗәп кызыклы, анда язылган булачак. Шушы гаилә архивыннан дип, һәм анда 55нче еллар, 48нче еллар, 49нче еллар, 60нчы еллар, әле ул гына да түгел. Күргәзмәгә безнең Геннадий Гайфутдинович, ул инде инважо фольклор төркем удмуртларының Кукмара районыннан килә ул. Ул хәтта үзенең бәби вакыттагы бәби башлыгын артыш бәйләгән, артыш тегелгән бәби башлыгын алып килә. Бик яратып кабул иттеләр безнең узган чарабызда кияү пәрәмәчен. Без бу ел алып киләбез һәм инде ясарга өйрәтәбез. Һәр кеше үзенекен ясаячак. Бәби ашына китерә торган бик популяр һәм ул бик уртак камыр ризыкларыбызның берсе иремчекле бавырсаклар. Һәм инде аны килеп үзең ясап, без инде монда без дә һәр вакыт яңалыктан түгел, безгә катнашучылар безнең инде фикер әйтәләр икән, без аны шунда ук эләктереп алабыз. Без инде бу елы аның рецептында ясап, элеп, аны төшереп алып, үзең ясап карап, аннары инде бәби ашыгына түгел, үзеңнең көндәлек шәеңдә дә әлеге бавырсакларны кулланып булыр дигән өметтә калабыз. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт. Шулкадәр төгәл итеп, шулкадәр тулы итеп сөйләгәнегез өчен инде барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз әлеге Байтирәк проектына 7 август көнне кадерле тамашачыларыбыз килерсез. Эфирыбызны җыр дәресе сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген Дәвани җырын искә төшерербез. Нишлә буын балалары җырлап үскән Дәвани җыры Әминә Бикшәнтәева шигыре Әнвәр Бакиров көенә язылган. Җыр ул матурлыкка соклану, кеше шатлык куанычларын җыр аша җиткерә. Бүгенге дәресебез иң кадерле кешеләр Дәваниләргә багышлана. Укучылар, без сезнең белән бүген Дәвани җырын өйрәнәбез. Бу җыр
Әминә Бикшентаева сүзләренә һәм Әнвәр Бакиров көенә язылган. Беренче куплетны өйрәнәбез. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле, ул минем дәү әнием. Әминә апа Бикшентаева үзе дә балаларны ярата торган, гомерен балаларны тәрбияләүгә багышланган ханым иде, педагог иде. Советлар Союзы чорының 1950 елларында балаларга сәнгать аша тәрбия бирү проблемалары күп иҗтимагый бәхәсләр уята. КПССның Татарстан өлкә комитеты пленумы карарлары бу эшкә уңай үзгәреш кертә. Балалар җыр репертуары мәсьәләләре методик хезмәткәрләрне һәм педагогларны ешрак кызыксындыра башлый. Яшь татар композиторларының иҗади эшчәнлеге нәтиҗәсендә бер артлы балалар җырлары иҗат ителә. Алар татар җыр репертуарын шактый тулыландыра. 60-нчы еллар уртасында татар мәктәпләренең җыр укытучылары өчен беренче хрестоматия җыентыгы дөнья күрә. Хрестоматия әсбапларын төзегәндә авторлар балаларның яшь үзенчәлекләренә таяна. Балалар җырларының темасы киңәя, җырларның эчтәлеге яңара. Ә хәзер әйдәгез Дәү әни җырының беренче куплетын җырлыйбыз. Укучылар җырлаган вакытта бик игътибарлы булыгыз. Легатога җырлыйбыз, сузып. Икенче куплетка күчәбез. Ак ефәктәй чәчләрен ул тарап куя күреп, чисталыкка өйрәнәм, мин дә аңардан күреп. Минем хәтердә калган Әминә апаның тыйнаклыгы. Ул тыйнак әби иде. Теге атылып чәчрәп трибунага чыгып чәчри шигырьләр укыганын мин хәтерләмим. Безнең Әминә апабыз татар балалар шигъриятен үстерүгә үз вакытында иң зур өлеш керткән шагыйрәләребезнең берсе булды. Балалар әдәбиятын менә Тукайлар башлап җибәргән традицияләрдән алып дәвам иттерү ул вакыт өчен бик тә кирәк иде. Менә балалар өчен иҗат итү икеләтә авыр, икеләтә кыен. Менә безнең Әминә апабыз шул бурычны намус белән башкарып килде һәм югары дәрәҗәдә. Киләсе өченче куплетка күчәбез. Композитор Әнвәр Бакиров уку агарту эшенә, гомумән республиканың музыка сәнгатенә һәм иҗтимагый тормышына күп өлеш кертә. Ул музыка буенча татар телендәге җыр һәм музыка дәресләре дигән дәреслек авторы да. Әнвәр Бакиров Әминә Бикшентаева белән бергәләп балалар өчен дә бик күп җырлар язды, чынлап та бик күп язды. Ул да балалар белән үзенең тормышын бәйләде дип әйтергә кирәк. Менә консерваторияны бетергәч 5-6 ел музыка училищесында укытып алды да ул. Аннан соң
Казанда үзе музыка мәктәбен ачып, шуның җитәкчесе булып, укытучысы булып эшләде. Онан Алабугага барып, анда музыка мәктәбен ачты ул. Ул музыка мәктәбе бүгендә исән, Алабугада Әнвәр Бакиров исемен йөртә. Менә безнең Казанда да 6нчы музыка мәктәбе бар, Әнвәр Бакиров исемендәге. Хәзер 3нче куплетны җырлыйбыз. Укучылар, булдырдыгыз. Хәзер 4нче куплетка күчәбез. Тәмле ашлар пешерә, матур гөлләр үстерә. Өебезнең нуры ул, барыбыздан улы ул. Әнвәр Бакиров балетта язды, композитор буларак. Аның җырлары күп. Аннан соң телевидениедә балаларга музыка өйрәтте бер заман. Балалар редакциясеннән именно ноталарны өйрәтеп маташты. Бер елга якын буга инде. Мин аның режиссеры идем. Менә шундый хезмәт күрсәтте ул. Үз җырлап та күрсәтәдер үзенең җырларын. Актив иде ул. Әйдәгез 4нче куплетны җырлыйбыз. Тәрбия балаларның улларга мөнәсәбәтләрендә чагыла. Әлеге дәү әни җыры гаилә эчендәге татулыкны, хөрмәтне арттыру өчен иң отышлы җыр. Минем 2 әбием бар. Мин аларга бу җырны кунакка килгәч җырлаячакмын. Мин әбигә бу җырны җырладым. Әби әйтте: "Ой, нинди матур җырың кызым. Бик әйбәт, рәхмәт сиңа." Бу җырны композитор Әнвәр Бакиров язган. Рәхмәт аңа шул җыр өчен. Менә шул рәвешле безнең Әнвәр Бакиров үзеннән соң бик бай иҗат мирасы калдырды. Әминә Бикшәнтаева сүзләренә язылган Әнвәр Бакиров көе бит шул хәтле менә балалар шигыре чын мәгънәсендә сүзләре дә бик җиңел язылган, ятылырга да бик уңайлы. Җиңел генә язылса да, мәгънәсен карый башласак, бик тирән мәгънәле шигырь. Буыннар арасындагы чылбырда күренә безнең анда тәрбия, чисталык, пөхтәлек, гаиләдә булган гореф-гадәтләрдә нәкъ тә менә бу шигырьдә урын алган. Башлангыч сыйныф укучылары һәрвакыт дәрестә өйрәнәләр һәм әлбәттә инде сәхнәдә дә бу җырны бик теләп башкаралар. Без бүген өйрәнгән дәү әни җыры яшь буынга әхлак тәрбиясе бирүнең төп үрнәге. Әйдәгез җырны бергәләп җырлыйк.
Жер дәресе сәхифәсе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясы ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Бүгенгә шулар иде, исән имин булыгыз.